Конституционный суд Республики Татарстан в составе председателя Хуснудинова. Мария Викторова моңа кадәр Казанның Вахитов районы һәм югары судка мөрәҗәгать иткән була. Бүген Конституция суды аның эшен карады. Рассмотрел в открытом судебном заседании дело о проверке конституционности. Мария Викторованың әтиянисе Мамадыш районы Никифорова авылында яшәгәннәр. Әтисе Бөек Ватан сугышында катнашкан. Әти кайтты, сугыш инвалиды, 19 яшьтән да берилені дашол. 19 яшьтән сукыр калган кеше. Әтисе 1995 елда үлеп китә, 2010 елда ветераннарны торак белән тәэмин итү программасы тормышка ашырыла башлый. Канун буенча бабайның 92 яшьлек тыл хатыны торак шартларын яхшыртырга хокуклы. Ул 26 февральдә районның социаль яклау бүлегенә гариза яза, 31 мартта федераль бюджеттан акча республикага күчерелә. Ләкин бер көннән Марияның әнисе үлеп китә, һәм торак шартларын яхшыртырга мохтаҗ кешеләр исемлегеннән алалар. Несправедливо, конечно. Ничек аласы килмәсен инде. Ул бит сугыш күргән кеше тоже. Мария Викторова исемлектән алуны канун бозу дип саный. Шунлыктан ул Татарстанның Конституция судына мөрәҗәгать итә. Признать абзац 2 пункта 14 положения о предоставлении субсидий на приобретение жилья за счет субвенции соответствующим Конституции Республики Татарстан. Конституция суды хәбәр иткәнчә, закон буенча торакка мохтаҗ кеше үлгән очракта ул әлеге исемлектән алына. Канунның әлеге пункты Татарстан Министрлар Кабинеты нигезләмәсендә язылган һәм Конституциягә туры килә дип таныла. Мария Викторова моның белән килешмәй, ул хукукын яклар өчен Европа судына бармакчы. Руслан Хусандинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.